Менә безнең су. Менә безнең су. Менә нинди су эчәбез. Аяғында да юк. Әле юк. Менә баларны эчеп буламы? Менә бу ничә тапкыр сүзгән су менә бу. Бу бит җуынырга кирҗүргә дә яраксыз сулар. Анысы да юк әле, төнге бердә торып җыярга мәҗбүрбез дип зар елый Түбән Чаллы халкы. Мал да эчми торган шушы начар сыйфатлы суны фильтр аша үткәреп тә өйгә китерә алмыйлар. Ә бит торбадан начар су аккан өчен түләргә мәҗбүр итәләр. Мантык кайда? Менә безнең Красноармейск урамында январда катты су. Мастерлары килеп, вакыт төзеп китте, әйтеп бирәм, түләмәскә дип. Вода каналдан һаман җибәрәләр түләргә дип. Су килмәгән ки менә ничек түлисең? Акча түләми караучылар да булган, нәтиҗәсе генә кинәндермәгән. Мәхкәмә аша тиешле акчаларын барыбер түләткәннәр. 21 гасырда Шишмә елгаларга бай авыл суга тилмереп яшәсен инде. Бу хәлләрдән район җитәкчелеге хәбәрдармы? Әлбәттә беләләр. Авылны су белән тәэмин итүче оешма җитәкчелеге әле дә су челтәре тәртиптә, бернинди кыенлык юк дип ышандырмакчы. Низкое давление, нехватка воды сейчас связано с Май айы кызу булу сәбәпле суга ихтыяҗ артты. Кешеләр бакчаларына су сиптерәләр. Шунлыктан су үткәргеч торба системасында басым җитми. Түбән Чаллыда су үткәрү системасы эшли. Анда су белән тәэмин итү проблемасы юк. Суның сыйфатын даими рәвештә санэпидемстанция тикшереп тора. Түбән Кама районының башкарма комитеты башлыгы урынбасары Альфред Ахмәтҗанов үзе дә шушы авылда яши икән. Көн дә кайтып китеп йөри, проблеманы яхшы белә. Тик менә зарланучылар су булмаганга үзләре гаепле. Тиеш булмаса да су кудырткыч насослар куялар. Ә насос каланча төбендәге пычрак суны да суыртырга сәләтле ди түрә. Әгәр дәген поливка шул кадәр насос белән кушмасалар, бүген су җитми дип әйтеп булмый. Менә мин бүген дәген булдым иде бит, кичә дәген бит, кичә даже яшелчәләргә су сибеп бирдек бит. Су килә нормально бит. Да, әгәр дә Сездә насос утырмыймы? Юк, насос утырмый бездә алай. Үзеннән үзе шундый сорау туа. 20 ел дәвамында үз хаталарына насос куеп мәшәкатьләнә микән Түбән Чаллы халкы? Ул бит пычрак насос ишү да хәтәр сора, ул пычрак. Менә 4 фильтр куябыз без, шул 4 фильтр бер айга җитмәй. Менә бу пычракны ничек насос белән суыртасың? Унда шул сында тыгыла, бу пычракка бөтен нәрсәң тыгыла. Ярый, җәй көне бакчага бер юлы су сибәләр, насос кушалар дип гаепләргә була халыкны. Әйтүләренчә, кыш көне дә рәтләп килми икән сулары. Менә бу трассаны салган вакытта, Красноармейск ягына суны сузган вакытта, кайбер урыннары трубаның 40 сантиметр. Кыш көне ул капты. 40 сантиметр тирәнлектә күмелгән ул. Менә хәзер әле безнең майның 15ләрендә генә су килә башлады. Барлы юклы су. Менә әле ул су кышта юк. Җәйдә юк, кышта юк. Урамнары белән җыелып 5 мең сум акча да җыеп тапшырганнар. Хәзер суы да, акчасы да юк. Ай сайын түләү кагазларын җибәреп торалар. Курку хисе белән яшәргә гадәтләнгән авыл халкы нишләсен? Күндәм генә түли инде акчасын. Бу башбаштаклыкка кайчан нокта куелыр, Ходай белсен. Быел акчаны җыйдык. Хәзер акча артып кайта тапкыр республикадан 460 мең. Үзебезнең бюджет акчасын кушабыз. Алла версә бергән булса, менә аукцион үткәреп, скважина бурит итәбез. Ул үзара салым акчасын нәрсәгә генә җиткерәсе? Авыл җирлеге башлыгы шул җыелган акчага өстәмә су каланчасы куярга дип ниятләгән. Югыйсә республикада чиста су программасы эшләп тора. Район анысында да катнаша, тик сусыз авыллар бер Түбән Чаллы авылы гына түгел икән шул. Чистая вода программасында район катнаша, районда 75 авыл. Шуны 20 авылында су юк вообще. Шулар керә беренче чиратта. Моңарчы сабыр иткәнне Түбән Чаллы авылы халкына түзәргә генә кала. Бу елның август аенда әлеге темага тагын бер әйләнеп кайтырбыз. Авылның тагын бер күңелне җилкендергән урыны бар. Анысы Зәй елгасы аша ел сайын салына торган күпер. Гади генә күпер түгел бу, бик кадерле. Аны ел сайын боз киткәнче сүтәләр һәм елга ачылгач яңадан коралар. Ел сайын корабыз күперне. Авылга бик кирәк. Авылның ярты тормышы шушы күпер белән бара. Бу авылга гына түгел әле ул. Шушы шаулар шушыннан йөри, урманга баралар, шушыннан пишәнен әзерлиләр малларына. Күрше авыллар шушыннан файдалана. Бары кирәк күпер. Моннан күпердән башка безгә
тормыш икенчерәк инде барыбер. 45 кубометр готовый материал гына 45 кубометрга чыга. Ел сайын урман кесәсе. Ел сайын. Ул 45 кубометр чыксан өчен монда 70-80 кубометр агач таш куярга кирәк. Ансын көздән ташып әзерләп куябыз да икенче елны шуны кулланабыз инде күпергә. Сүтеп тормасаң. Сүтеп тормасаң язгы таш алып китә, су күтәрелә. Ярый, күпер төзү өчен агач материаллары авыл җирлеге бюджетыннан алына. Эшчеләргә дә шуннан түләнә. Ә бит авыл җирлекләрен яхшырту, үстерү программасы бар хәзер. Район җитәкчелеге, авыл җирлеге башлыгы бераз халыкны кайгыртса, таш күпер салынса, бу акчаларны башка кирәкле нәрсәгә тотып булыр иде. Әлеге ир-егетләр күперне ата-бабалары эшләгән вакытны да хәтерли. Аларның оныклары да шушы гореф-гадәтне дәвам итәрме? Бу сорауга җавап бирүе кыен. Ул эшкә алынмасалар, елга аръягындагы табигый байлыклар хуҗасызга әйләнәчәк. Гәрчә халык өчен кирәкле булсалар да.